Мен гафу үтенәм, безнең кунакларыбыз соңга калып килү сәбәпле соңрак башлыйбыз. Безнең матбугат конференциясе Гарәбстан һәм Пакистан каллиграфларының күргәзмәсенә багышланган. Мин үзебезнең кунакларыбызны тәкъдим итеп китәм. Ул Илнур Низамиев, Казан Кремль музей тыюлыгының Ислам мәдәнияте музее мөдире. Гөлназ Исмәгыйлова, каллиграф, тәрҗемәче. Һәм безнең кунакларыбызны Илнур, сез үзегез тәкъдим итеп китәсезме? Бәлки үзегез тәкъдим итеп китәрсез. Исәнмесез, зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Дөрестән дә без яңа күргәзмә ачылыр алдыннан бүген җыелдык һәм сезнең каршыгызда күргәзмәдә катнашучы осталар, хаттатлар утыра. Алар төрле илләрдән килгән, ерак илләрдән, белгәнебезчә Казанда, Татарстанда әлеге илләрдән осталар беренче тапкыр үзләренең эшләрен күрсәтәчәк. Каршыгызда утыра торган осталар гомумән Россиядә һәм күргәзмә залларында беренче мәртәбә. Уң ягымда Абдулрашид Бат, ул Пакистанның Исламабад каласыннан, аның янында Мөхәммәд Әл-Кибаси, ул Сәгуд Гарәбстанының Даммам шәһәреннән, минем сул ягымда аның әтисе зур оста Җамал Әл-Кибаси. Һәм Гөлназ Исмәгыйлова күбебезгә таныш Казан кызы һәм хаттат, рәссам. Аның тырышлыгы белән безнең уртак эшебез иртәгә күргәзмәбез ачылачак. Рәхмәт. Һәм безгә сөйләп китсәгез инде бу күргәзмәне нинди максаттан оештырасыз һәм ни сәбәпле менә бу илләрдән чакырдыгыз кунакларны катнашучыларны? Әлеге күргәзмә Казан Кремленең Исламият музеенда оештырыла. Ислам мәдәнияте музеенда хаттатчылыкка, хөсни хатка, каллиграфияга, ягъни багышланган күргәзмәләр елга 1-2 мәртәбә уздырыла. Аларның бер өлеше үзебезнең өлкәдә, үзебезнең төбәктә иҗат итүче хаттатлар булса, елга 1 мәртәбә булса да күргәзмәләребез чит илдә иҗат итә торган осталарны күрсәтергә тырышабыз. Һәм шулай итеп узган елларда Төркиядә яшәп иҗат итүче Иран осталарын күрсәткән идек. Хәзер шулай мөселман дөньясының төрле төбәкләрен һәм иҗаты белән таныштыруны дәвам итеп, Сәгуд Гарәбстаны һәм Пакистан осталарын чакырдык. Әлеге осталар дөнья күләм танылган, алар Америка Кушма Штатларында, Бөек Британияда, Европа, якын көнчыгыш илләрендә, калаларында катнашып күргәзмәләрдә катнаша, зур гына тупланмалар, шәхси, дәүләт музейларында аларның эшләре саклана. Шуңа күрә Казанда аларның эшләрен күрсәтәбез 2 ай дәвамында. Үзебезнең казанлылар да, татарлар, татарстанлылар да күрер дип, һәм башка илләрдән, шәһәрләрдән, төбәкләрдән килүче кунакларыбыз, туристлар да әлеге осталар белән танышып, хаттатчылык, каллиграфия, гарәп, мөселман каллиграфиясе белән якынрак, аның матур үрнәкләре белән танышыр дип көтәбез. Рәхмәт. Гөлназ, сездән сорыйсы килгән иде, менә каллиграфия, сез үзегез каллиграф буларак бәлки әйтеп китерсез, менә кемнәр бездә шөгыльләнә каллиграфия белән һәм татар каллиграфияның нинди үзенчәлекләре бар? Кыскача гына әйтеп китә алмыйсызмы шуны? Бармы үзенчәлекләре? Әлбәттә, инде без кайсы илгә генә барсак та, шушы матур язу, гүзәл язу сәнгатенә мөкиббән калабыз. Менә каллиграфия, гүзәл язу сәнгате һәм инде кайда гына барсак та һәрбер илдә аның үзенчәлекләре бар, әлбәттә. Менә әйтик, бездә татар шамаиле дигән техника бар. Аны да кайда гына барсак та танытабыз, кешеләр бик кызыксына. Һәм инде менә бүген, менә иртәгә ачыласы күргәзмә дә бик мөһим, чөнки монда Татарстанда, Рәсәйдә яшәүче каллиграфларның да
халыкның шундый форсаты бар. Дөнья күләм танылган хататларның, каллиграфларның эшләре белән танышу, һәм инде эшләре белән генә танышу түгел, үзләре белән аралашу, һәм инде күп кенә әйбер өйрәнү алардан, һәм инде әйтеп китәргә кирәк, шушы күргәзмә дәвамында берничә көн осталарыбыз дәресләр бирәчәк, һәм инде бу да бик яхшы форсат. Рәхмәт, һәм менә сезнең ярдәмегез белән без спикерларга сорау бирик. Алар бу күргәзмәне ничек бәяли? Һәр берсе әйтеп чыкса иде, һәм үз илендәге, үз илләрендәге менә бу каллиграфия сәнгате аларның ни дәрәҗәдә үскән? Бәлки أستاذ السؤال لك كيف هذا الحث العربي في السعودية العربية مرتبة يعني وهل أعجبك بهذا المعرض من فضلك؟ الخط العربي هو ثقافة عريقة وتاريخ قديم في المملكة العربية السعودية، ولا شك أن هي من أبرز وأهم الثقافة اللي موجودة في الوطن العربي وخاصة في الخليج العربي، ولها اهتمام كبير من قبل الحكومة العربية المملكة العربية السعودية بشكل خاص. هناك معارض في المدينة المنورة وفي معارض بشكل مستمر في دول الخليج. Әлбәттә инде гарәп каллиграфиясе гарәп Сауд Гарәбстанда бик югары дәрәҗәдә һәм бик югары ноктада һәм бик мөһим бер сәнгать төре, һәм инде Мәдинә Мөнәввәрә шәһәрендә һәм инде башка шәһәрләрдә дә күргәзмәләр бара, күргәзмәләр барып килә. ولا شك مبادرة روسيا في استضافة مثل هذه الفعاليات هي مهمة في تبادل الثقافة ما بين دول العالم، وهذا يعزز في قضية التواصل والترابط ما بين الشعوب العالمية. Хәмидә, менә әлеге күргәзмәдә шушы сәнгатьне үстерү буенча да, һәм инде менә дәүләтләр арасындагы мөнәсәбәтләр күзлегеннән дә бик мөһим чара. Шукран. Башка кунакларыбызга сорауларны юллак. Алар да үз илләрендәге каллиграфлар турында әйтсәгез. He's talking to me. Yes, Mr. Raynor. Can you tell us about the calligraphy in Pakistan nowadays? New exhibitions and works. And the second question, which works did you bring to Kazan? And what interesting you can tell about that? I'm very delighted and greatly honored to be here in Kazan, the great city of Kazan. It's, I have no word to explain, I'm so happy and I have witnessed many things, it's great. And hopefully tomorrow we will show our abilities and work to the people of Kazan, and in Pakistan, we have many calligraphers, and in these days, calligraphers are exhibiting their work, and the government of Pakistan is also patronized now, not before, but now, and they form an institute of calligraphy in Islamabad, and we are doing some international exhibitions, and we are also starting courses for the university students, and we hold many workshops, and we invite people from Turkey, from Iran, from Arabic world to train Pakistani calligraphers, and these days Pakistani calligraphers, they are competing the world competitions, and they are winning them, and they are doing fantastic work, alhamdulillah.
And yeah, Make translation. Make a pause. I will make translation. Then you will continue. in this exhibition. I mean, just make a pause. I will translate, and then you will continue. Бик күптәннән Россиягә килергә теләгән идем. Ниһаять бу хыял тормышка арышты. Без күргәзмә белән Казанда Пакистан сәнгате белән таныштырабыз сезне. Пакистанда хаттат Хөсни хат сәнгате зур үсеш ала хәзер. Без чит илләрдән осталарны чакырабыз, Төркиядән, гарәп илләреннән, Ираннан үзебезнең яшь укучыларны өйрәтергә һәм алар да шушы урак дәресләрне алып бүгенге көндә халыкара ярышларда катнашалар һәм төрле илләрдә оештырылган Хөсни хат ярышларында пакистанлылар зур урыннар яулыйлар. Инде Yeah, thank you very much. Thank you. You know, it's great. It's great to be here, and we just reached yesterday, and in 2 days, I met people. There are lovely people here in Kazan, and beautiful weather here. You know, I feel I came into heaven. You know, and I'm enjoying too much here. You know, thank you very much for giving us this great opportunity to be here. You know, yes. Без үзебезне җәннәттә кебек хис итәбез. Мондагы һавасы, мондагы кешеләре һәм оештыручыларга рәхмәт һәм сезне күргәзмә ачылышында көтәбез. Рәхмәт. Җамал Әр-Рабиягә да сорау биреп китсәк иде, менә ул Казанны аның нинди хис кичерешләре ничек кабул итә? Безнең дөрес кыймаган. أستاذ جمال هل أعجبك قزان وهذه يعني معرض وهذا معرض الذي سيكون غدا إن شاء الله؟ الحمد لله. يعني مدينة قزان مدينة حضارة وتاريخ عريق وجميل، ويسرني المشاركة في هذا الحفل وهذا المهرجان في الخط العربي مع مشاركتي مع الأخ الزميل رشيد بات، وإن شاء الله يعني نظهر بصورة جميلة، نمثل الخط العربي بشكل جميل وأصيل، ويسرني كذلك أن أمثل بلدي المملكة العربية السعودية في هذا المجال، مجال الخط العربي، وإن شاء الله نتواصل دائما على الخير والمحبة. شكرا. Biz Qozanны бик нык яраттык. Аның Казанның үзе, аның тарихы искиткеч, сокланып карадык. Һәм инде менә шушы әлеге күргәзмәгә дә шундый зур Рашид Бат кебек оста белән бергә булуыбыз безне бик нык куандыра. Һәм инде Алла бирсә, бу күргәзмә матур итеп, яхшы итеп үтәр дип өметләнәбез. Һәм инде шушы гарәп каллиграфия сәнгатен матур итеп танытырбыз, Алла бирсә. Рәхмәт. Сорауларыгызга күчәбез. Сораулар. Хәерле көн. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы сорау безнең кунакларга сез тәрҗемә итсәгез, алар менә Россия каллиграфларын беләләр микән һәм менә ничек бәялиләр аларны? Шул турыда әйтеп китсәләр иде. I witnessed many calligraphers, they came from Russia, and especially in I think in 90s, 95 or 96, there is a calligrapher came to Tehran from Russia, from Kazan. His name is, I just, remember, Popov, something like Popov. Popov. Yeah, and he is, at that time, he was not Muslim, but he's writing the Arabic lettering and the verses from Quran. And I asked him that, do you know what you write? He said, no. Then he, some Iranian calligraphers, some around the world, we are together.
and we have long discussion with him, and then he convert into Muslim, you know, and then he become my student, and he is still alive, and he is in Kazan, inshallah. Tomorrow we will see him. He is 94 years old, you know, and I really very much, you can say, feel pride to know about the Russian calligraphers, and some more calligraphers are, participating in the international competition from, the Russian states, previously Uzbekistan, Tajikistan, and now Kazan, and I heard that there's a big exhibition going on, 2 years back in Moscow. It's a great effort, You're great. Әйе, Россия хаттатларын беләбез. Инде күп еллар дәвамында төрле халыкара ярышларда очрашабыз. Беренче мәртәбә мин 1996-97 елда Техран каласында узган халыкара каллиграфия фестивалендә очраштым. Владимир Попов исемле хаттат белән, ул Казанлы, өлкән яшьтәге кеше. 96 елда әле без аның белән сөйләшкәндә ул аңа сорау биргән идем, син язганыңны, нәрсә язганыңны аңлыйсыңмы? Юк, аңламыйм диде. Инде башка еллар узы белән без кабат-кабат очраштык. Менә яңа күргәзмәдә Казанда да очрашырга насыйп булды. Башка шәһәрләрдә яшәүче хаттатлар турында да беләм. Әйтик, 2 ел элек Мәскәүдә узган зур халыкара күргәзмәдә дә яңа исемнәр ачтым үзем өчен. Зур осталар, алар төрле шәһәрләрдән, Россия гына түгел, Советлар Союзы таркалудан барлыкка килгән яңа дәүләтләрдән дә зур исемнәр безгә таныш. One more thing I would like to tell that, that she is also my student, and she is doing calligraphy also, and she is doing illumination, and she is participating in international competitions, and exhibitions, and she make the Kazan's name high, inshallah, very soon, they come near future, inshallah. Владимир Поповны мин үземнең укучым дип саныйм. Шулар арасында әле яныбызда утыра торган Гөлназ Исмәгыйлова да, ул төрле техникаларны оста башкара, әйтик, тәсхиб, алтын буяулар өстәлгән рәсемнәр ясауда, борынгы сәнгать, аны бик сирәк осталар башкаралар, һәм мин Гөлназны да үземнең укучым дип саныйм. Әле ул Россияны танытачак зур хаттат буларак. One more thing that I am very happy that they are very kind to they arrange a workshop here after exhibition, a mine workshop, and at the moment I have only 2 students in Kazan, and inshallah after 3 days I will make many students of Kazan. They are doing calligraphy, inshallah, in near future, inshallah. Казанда бүгенге көнгә минем 2 генә укучым бар, әйтеп кителгән Гөлназ белән Владимир. Алдагы көннәрдә күргәзмә кысаларында безнең мастер-класслар узачак. Алар 5-се, 6-се, 7-се кичке сәгать 5-тә башланачак, һәм әлеге дәресләрдә катнашучылар мин 3 көн эчендә гарәп язуның бер катлаулы төре булган куфи стилендә язарга өйрәтергә алынам, һәм Алла берсә, минем 2 генә укучы түгел, Казанда укучылар саным артачак ди. Башка кунакларыбызны бәлки бәяләп китер, Россия каллиграфларын Гөлназ тәрҗемә итсәгез. في الحقيقة ليس لدي أي معلومة عن الخطاطين في روسيا، ولكن أنا متفاجئ في زيارتي في كازان الآن، ذلك الاهتمام الكبير فيه الفنون العالمية وليست المحلية والخاصة في روسيا. فهذا شيء أضاف لي معلومات قيمة وجديدة، وفي إحساسي أن كازان هي بوابة
جديدة للاهتمام بالفنون العالمية وليست المحلية فقط. Дұрысыңыз айтканда, мен әлеге вакытта Россиядан каллиграфларны бик танып бетермим, тик менә ничә көн дәвамында без инде төрле музейларны карап чыгабыз һәм инде бары тик Казаннан гына түгел, бәлкем башка халыкара каллиграфларны да танып китербез Казаннан дип өметләнәм. Рахмет. Джамал әфәндегә дә тәрҗемә итсәгез. أستاذ جمال وأنت كذلك هل تعرف الخطاطين من روسيا؟ بصراحة لا أعرف، لكن من خلال بعض الاطلاع على بعض الكتب ومعرفة بعض الأصدقاء في المملكة العربية السعودية ذكروا لي بعض الأسماء من الخطاطين في روسيا، ولكن لم ألتقي معهم، ولكن التقينا بكل ناس ما شاء الله الروسية، وهذا يعني بداية طيبة. وأعتقد يعني مجال الخط أو الفنون العريقة الأصيلة في كازان أو غير كازان في روسيا أكيد أنها يعني متأصلة جدا في هذا البلد، وخلال زيارتنا هذه إن شاء الله نستطلع على كثير من الفنون والأمور الأخرى التي لم نكن نعرفها قبل. Мен де дұрысыңыз айтканда каллиграфларны бик белеп бетермим. Ягъни Сауд Арабстанда икән, миңа дусларым берничә исем әйтте Россиядагы каллиграфлар турында, һәм инде менә мин монда Казанда әлегә Гөлназ белән таныштым, һәм инде тагы да бу яхшы бер башлангыч дип уйлыйм, һәм алдагы күргәзмәләрдә тагы да танышырбыз дип өметләнәм. Рахмет. Сорауларыгыз бармы? Рахмет итегез. Мәдәни җомгага җитте. Без инде монда хаттатлык сәнгате бик алга киткән илләрнең вәкилләре белән сөйләшәбез. Менә аларның фикеренчә ничек хаттат булып китер өчен нәрсә кирәк теләктән башка. Беренче сорау, аннары укыту эше ничек куелган икән, менә алга киткән илләрдә мәктәптә аның башланамы ул. Икенче сорау һәм өченче сорау, хаттатлык профессияме, менә бездә күбрәк ул хобби дәрәҗәсендә әлеге профессия булып җитешмәгән, менә дәүләтнең хаттатларга мөнәсәбәте алга киткән илләрдә. Менә эш сорау. Рәхмәт. Гөлназ, бәлки бу сорауга башта үзегез дә әйтеп китерсез. Сез үзегез дә каллиграф буларак сорауга җавап бирерсез бәлки. Менә нәрсә кирәк керешеп китер өчен? Кызыктыр бит Гөлназның да сорау. Мин каллиграфия сәнгатенә Владимир Александрович Попов белән өйрәнә башладым монда Казанда, һәм инде үзем Төркиядә университетта укыган чакта университеттан тыш Төркиядә үзәкләргә йөрдем. Сәнгать үзәкләре, берсе хusni хат буенча булса, берсе тәсхиб бизәү буенча. Һәм инде Төркиядә менә әйтик, Төркиядә бу бик танылган хusni хат, һәм инде алар бик күп дәресләр бирә. Менә усталар шәхсән уста янына килеп дәресләр алып була. Һәм инде каллиграфия сәнгатен өйрәнер өчен нәрсә кирәк? Әлбәттә бик күп сабырлык кирәк. Чөнки һәм инде бик күп теләк кирәк. Монда син бер-ике көн язып карыйм, анарсың миннән берәр хаттат чыгар дип әйтү мөмкин түгел. Чөнки әлегә эшкә керештең икән, син моңа гомереңне сарыф итәсең. Һәм инде бу бик җитди сәнгать төре, һәм инде юкка гына аны математика, геометрия кебек фәннәр белән бер дәрәҗәгә куймыйлар. Calligraphy is a very sacred art in Islam. And when I become a calligrapher,
this profession or calligraphy forced me to go to book and increase your knowledge and read Quran and, you know, the quotation from the Holy Prophet, peace be upon him, and the history of Islam. So it increased my knowledge, and it's, you know, for the period of time, it's take me to the, into the spirituality, you know, to think about the Almighty and, you know, to think that this great universe, who is the creator of this great universe, you know, so it forces us, you know, when we try to go to a selection of text, what we are going to write. So it's increase our knowledge and, you know, and it's great, you can say, feeling in the heart to be a calligrapher. And I feel that I am the luckiest person on this planet, you know, that Almighty, my Creator, choose me to write His divine words and spread around the world. You know, it's a great honor, you know, and I feel so proud and, you know, to be a calligrapher. And in Pakistan and around the world, I have many friends around the world, the great calligraphers, and, you know, when I go to the history to read the great masters of the Islamic world, and also I visit many museums around the world, and I witness a great work of the old masters in the museum, Western museums, you know, and everywhere I go, I find the holy book written by hand by the great masters, and it's an incredible kind of work, you know, which I can't produce that kind of work even after 50 years, 60 years of my experience, you know. The old masters, they've done a great job, you know, around the world. And in these days, wherever you go in the world, you will find the holy book in any kind of museums, you know, and they have the manuscript of Quran and some quotation from the Holy Prophet, peace be upon him, and the calligraphy work I saw in Kazan Mosque, you know, there is a calligraphy done by the old masters, you know, it's a great, you know, I feel so great. Yeah. Мин хаттат булуым белән бәхетле. Бу минем өчен Аллаһның бүләге. Мин горурланам Аллаһ сүзен, Коръән аятларын безне тудыручыбыз минем кулым аша кешеләргә җиткерә алуы белән аның матурлыгын, мәгънәләрен минем кулым аша каллиграфиядә күрсәтә алуым өчен, хаттат булыр өчен әлбәттә күп эшләргә кирәк, укырга кирәк. Шәхсән үземә килгәндә мин үземнең белем истәвемне дәвам итәм. Күп укыйм, сәяхәтләрдә, көнчыгыш, көнбатышка барганда да музейларга йөрим, музейларга, китапханәләрдә борынгы Коръән нөсхәләрен күрәм, кулдан күчереп язылган китапларны һәм ул күп гасырлар элек күчереп язылган китапларның юллары ул гаҗәеп матур һәм үзем Хисни хат белән инде күптәннән шөгыльләнәм һәм өйрәнгәндә үземнең үзгәргәнемне сизәм һәм ул үзенә бер төрле сәяхәт һәм анда бара торган үзгәреш һәм башка осталарның эшләренә карап өйрәнәм һәм әйтик, хәзер Казанга килгәч тендә Кул Шәриф мәчетенең эштәге бизәлешләре, алар да бит оста кул белән эшләнгән, аларга да карап сокланам. أستاذ، ماذا يجب أن تكون الحطات جيدة؟ سؤال مهم. الخطاط يجب أن يكون مطلع على ثقافات العالم أجمع، يجب أن يكون متجدد ومعاصر، ويجب أن يضع له بصمة خاصة في أعماله ولا تكون تقليد أو نسخ لبعض الأعمال السابقة. يعني يجب أن تقلد؟ لا، يجب أن لا يقلد، يجب أن يبتكر، أن يصنع شيء جديد. Бик мөһим сорау. Хаттат
яхшы хаттат булыр өчен һәр чак эшләргә кирәк. Һәм инде ниндидер яңалык булдырырга, һәм үз өстендә эшләргә, гел эшләргә. ويجب أن يطلع على ثقافات العالم أجمع. Һәм инде барлык дөньяның традицияларын һәм культурасын белү мөһим шушы эштә. كذلك موضوع الخيال يجب أن يكون له القدرة على تخيل بعض الأفكار وكيف تحويلها إلى واقع. يعني يجب أن يبتكر بعض الأعمال ويتخيلها ثم يرسمها من جديد. يعني һәр чак ниндидер менә әйткәнемчә инде яңалык һәм үз өстендә эшләү. صحيح. Һәм инде күп уйлау да кирәк. Гөлназ, менә укыту ничек куелган дигән сорауда булган иде ул сорауларда. كيف الدراسات في السعودية العربية في هذا الفن الخط العربي؟ ممكن الأستاذ جمال هو يجيب عن هذا السؤال. أستاذ جمال، كيف الدراسات لهذا للفن الخط العربي في السعودية؟ كيف الدراسات؟ يعني أطفال يدرسون منذ صغير أو كيف في السعودية؟ يعني تقصدين الاهتمام والرعاية للخط العربي في المملكة العربية السعودية. يعني كيف الدراسات للفن الخط العربي في السعودية العربية؟ كيف الواحد يدرس؟ نعم، كيف يدرسون؟ الحمد لله هناك في يعني لدينا نهضة في الخط العربي بشكل جيد، وتقريبا في المنطقة الشرقية وفي مكة المكرمة وفي الرياض وفي المدينة المنورة وفي جدة وفي مناطق كثيرة، وهناك ترابط جميل بين الخطاطين في المملكة العربية السعودية، وأقيمت معارض وملتقيات على مستوى دولي في المنطقة الشرقية برعاية أرامكو في 2010، وكذلك في المدينة المنورة مرتين، مرة في لأشهر خطاطي المصاحف في المدينة المنورة برعاية مجمع الملك فهد للقرآن الكريم، وكذلك في شهر شعبان الماضي كان ملتقى دولي برعاية أمير المدينة المنورة الأمير فيصل بن سلمان، وكان من أجود المعارض على المستوى المملكة العربية السعودية من ناحية الإخراج والجودة واختيار الخطاطين بشكل على مستوى دولي. وكذلك في الرياض في سنوات ماضية، وتقام مهرجانات وفعاليات باستمرار هنا وهناك، والحمد لله يعني المملكة العربية السعودية بقيادة الملك سلمان وولي عهده الأمين هناك اهتمام واضح وفي وزارة الثقافة الجديدة، وإن شاء الله تكون نهضة قوية جدا بحيث تكون المدينة المنورة هي ملتقى الخطاطين في العالم. شكرا. Elbette indi Suud Arabistanda xattatlar arasında da münasebetler bik yaxşı, hem indi Riyad'da aytdik, Medine'de, Mekke'de bik köp şaralar qaralgan әлеге сәнгать түрен өйрәнер өчен, hem indi киләчәктә шушы сәнгать түрі тагы да көчле булыр, чөнки барлык мөмкинлекләр дә тудырылган, һәм алар алга таба үсеше бара. Кыскача гына әйткәндә. كذلك نقطة في المدرسة هناك مادة تعليم الخط العربي في المرحلة الابتدائية،
يعني من سن 6 سنوات إلى 12 سنة. Һәм инде шуны да әйтеп китәргә кирәк, мәктәпләрдә хөсни хат дәресе каралган, әйтик менә 6 яшьтән 12 яшькә хәтле алар хөсни хат дәресләрен күрә. Һәм инде менә үземнән әйтәм, бездә дә электән чистописание дигән дәрес бар иде, һәм ул әле дә бик мөһим дәрес дип уйлыйм, чөнки ул менә хөсни хат, каллиграфия, ул мелкий моториканы бик эшләтә торган әйбер. لدي إضافة تقام دورات في الخط العربي وكذلك في الزخرفة بين فترة وأخرى في المناطق المملكة العربية السعودية، وأنا شخصيا أقدم دورات في الخط العربي خاصة الكوفي وفي يعني مراحل مختلفة، مرحلة ابتدائية، كبار سن، وفي كذلك من المدرسين في مدارس الهيئة الملكية عندنا في المملكة العربية السعودية. والحمد لله الدورات مستمرة وهناك شغف وحب لتعلم الخط العربي. Менә әйтик, мин үзем дә Куфи дигән язу төрен дөньяга танытам, һәм инде шуны да әйтеп китәргә кирәк, күп кенә дөнья күләм төрле конкурслар һәм инде менә күргәзмәләр уза. Ул да бик мөһим әйбер, чөнки кешеләр бер-берсенең эшләре белән таныша һәм инде шушы сәнгать үсешен дә күрә ала. Һәм инде устаз Җамал Әл-Раби дә әйтүенчә, бу сәнгать төре һаман үсә бара. Гөлназ, бу сорауга үзегез җавап бирәсезме, кунакларыбызга юнәлтәсезме сорауны? Менә барлыгы ничә язу төрі бар, менә Куфине телгә алдылар бит инде. Без теге төп төрләрен генә беләбез, барлыгы күпме алар? Яңалары барлыкка киләдер бәлки. Менә каллиграфия дигәндә, әкләме ситте дигән бер әйбер бар. Ул инде 6 язу төре. Ул иң мөһим язу төрләреннән. Монда сулис, то есть сулис нәрсәдән килә, гарәпчә тәләте сүзеннән 3/1 дигән. Һәм инде менә каллиграфиядә барлык үлчәмнәр, анда менә кулың ничек бара, язасың дигән әйбер юк анда. Анда барысы да кагыйдәләргә карый, һәм инде әз генә дә миллиметрлап анда менә. Шуңа күрә инде әйттем, геометрия һәм математика белән бердән юкка гына куелмаган бу каллиграфия төре. Миллиметрлап саныйлар, һәм инде менә әйтеп китәргә була иң төп Сульс, Рика, менә осталарыбыз Куфи, Дивани, һәм инде күп тагы төрле. Насталик, әлбәттә, әйе. Күп язу төрләре бар. Һәм инде шушы язу төрләренең осталары бүген безнең белән бергә, һәм бу аларның эшләрендә әлеге үлчәмнәрне күрү һәм әлеге сәнгатьнең югары дәрәҗәсен күрү безгә бик яхшы форсат. Өстәп әйтәсем килә, дөрестән дә күргәзмәдә 50-дән артык эш күрсәтеләчәк. Бу эшләр арасында айрым битләрдә Коръән аятлары язылган, фарсы шигырьләре төшерелгән, алар тәсхиб яки алтынлы бизәү белән әйләндереп алынган кайберләре, һәм айрым бер дистә эш бар. Алар Рәшид Бат кулыннан чыккан, кул астыннан чыккан бу эшләрдә Рәшид Бат әлегенә әйтеп киткән геометрияны төгәлләп, миллиметрлап кулның йөрешен күрсәтә. 10 айрым эштә, бу айрым серия, ул әлеге эшләрне үзенең шәкертләре белән дәресләрдә куллана, һәм без шулай итеп нәтиҗәне генә түгел, нәтиҗә булган шул матур эшләрне генә түгел, закулисье дип әйтик, бу эшләрнең ничек барлыкка килүен һәм өйрәтелүен дә күрә алачакбыз күргәзмәдә.
Рахмат. Һәм сездән менә Илнур Сөрүс килгәнендә безнең бит инде менә дин тыелган вакытларда бу сәнгать үсмәгән, берничек тә үсмәгән, шул сәбәпле без мөгаен бик артта калганбыздыр. Менә бу сәнгатьнең ислам дөньясында, ислам мәдәниятендә менә ни дәрәҗәдә, ничек бәяләнә ул менә бу каллиграфия, аның тоткан урынына бәя бирсәгез иде менә музей мөдире дә буларак. Бу сорауга тирәнрәк һәм әйбәтрәк җавапны Гөлназ да бирер, чөнки ул халыкара конкурсларда катнашып, зур осталар белән дә аралаша, алардан дәресләр дә ала. Минем фикерем дөрестән дә зур вакыт дәвамында әлеге сәнгать безнең үсешеннән киселә. Зур осталарыбыз университет каршысындагы типографиядә, нәшриятләрдә эшли, әле революциягә кадәр һәм аларның эшләре басма шамаилләрдә бүгенге көнгә барып җиткән. Аларны Татар шамаилләр галереясында күрергә була. Алар дөрестән дә зур осталык белән эшләнгән һәм бик киң таралган була. Татар хататлары ясаган басма шамаилләр, ләкин моны 20нчы гасырның 20-30нчы елларында булган дингә карата мөнәсәбәт, дин әһелләренә һәм гомумән дин белән бәйле мәдәнияткә, шул исәптән сәнгатькә бик кискен тискәре караш булып, әлеге сәнгать официаль дәрәҗәдә үсми, аңа өйрәтмиләр һәм ул сәнгать авылларга шундый официаль булмаган дәрәҗәдә үсешкә кала һәм шамаилләр, пыялада ясалган шамаилләрдә 80нчы елларга кадәр җитә. Әлеге сәнгатьне яңадан зур сәхнәгә кайтаручы дип әйтик, Бакый ага Урманчы санала һәм аның укучысы Нәҗип абый Исмәгыйлев Нәкаш һәм бүгенге көндә Хөсни хатны Казанның берничә үзәгендә өйрәнергә мөмкин. Бу Россия Ислам институты, Мөхәммәдия мәдрәсәсе каршысында һәм аерым мәчетләр каршында әлеге дәресләрне алырга мөмкин. Инде Казанда осталар да бар һәм ул сәнгать яңадан чит илдәге исемле осталар белән аралашу, дәресләр алу аркылы яңадан күтәрелә дип әйтә алабыз. Һәм тагын бар идеме сорау? Җавап бирмәгән. Рәхмәт. Һәм әйтеп китсәгез, тагын бер сорау. Без монда аталы уллы ике рәссамны күрәбез. Бу династия күренеше нихәтер таралган каллиграфиядә. Аннары безнең кунакларыбыз истәмә кайдадыр эшли микән, яисә хататлык белән генә көн күрә микән? Рәхмәт. أنت وأبوك هل هذا يعني كله دائما كذلك يعني في السعودية؟ يعني أنت كذلك خطاط وأبوك خطاط؟ هل هذا كله دائما كذلك يعني في السعودية؟ لا، ليس بالضرورة أن يكون يعني الأب يكون خطاط والابن يكون خطاط، ولكن هو شيء فطري وشيء مكتسب. هناك مثلا تاجر وابنه ليس يكون يعني لديه خبرة في التجارة، أو المغني يكون صوته جميل ولكن الأبناء لا يكونون كذلك. من әтисе угылы эшли дип әйттегез. Юк, бу зарури түгел. Бу инде кешенең үзенә, үз фитратына карый. Һәм инде менә әйтик, матур җырлый торган кеше бар икән, аның угылы яисә кызы, баласы җырчы булачак дигән сүз түгел әле. Ягъни ул менә кешенең үзенә карый торган мәсьәлә. ولكن له تأثير وجود يعني دراسة في مدارس تهتم بالفن وفي الخط العربي، وأنا كدراستي في الهندسة المعمارية، أنا مهندس معماري والوالد خطاط، فهذه عوامل ساعدت وأدت إلى أن يكون لدي اهتمام بالفن والخط.
Остаз Мөхәммәд Әл-Арабы, ул үзе мигъмари инженер һәм инде менә шушы сәнгать белән Хөснихат белән мавыгуы, шушы сәнгатьтә осталашуы да алар бик менә бик бәйле менә архитектура һәм инде шушы хат. Рашид Баткада шул сорауны бирдем, җавабы юк, династия дигән әйберләр әлеге сәнгатьтә юк ди. Әтиләр дә уллары кызларына менә шул юнәлеш ал дип әйтмиләр. Бик сирәк очрый торган әйбер хаттатчылык атасыннан улына я кызына күчүе. Ләкин шул ук вакытта, монсы инде үзем исемнән әйтәм, Рашид Батның остаханәсендә кызы белән алар бергә эшлиләр һәм бер эшне хаттат каллиграфиясын әтисе башкарса, бизәү эшләрен кызы башкара. Ну, моны по скриптум кебек әйтүем әйме. Җавап бертөрлерәк, династия дигән нәрсә юк, үзләренең мисалында башкачарак. Рәхмәт, безнең вакытыбыз чыгып бара. Журналистларга әйтәсе сүзләрегез бармы? Күргәзмә 3 август көнне сәгать 2-дә ачылачак. Күргәзмә ачылышында зур гына кунаклар көтелә Мәскәүдән, посольстводан һәм үзебезнең мәдәният министрлыгыннан мәдәният белән бәйле һәм сәнгатьне өйрәнү белән бәйле университетларыбыз, белгечләребез дә чакырула. Күргәзмә ачылышыннан соң осталарыбыз эшләре белән таныштыра. Хөснихат ул бик күп шундый слойлы әйме сәнгать, мәгънәләр салына, язылуга, бизәлүенә, сүзләренә, шуңа күрә осталар үзләренең эшләренә шундый ачкычлар, аңлау ачкычлары бирәчәк күргәзмә ачылышыннан соң һәм алдагы көннәрдә 3 көн дәвамында 2 оста да Казанда яшәүчеләр һәм без беләбез махсус Уфадан һәм Татарстанның башка шәһәрләреннән килүче шәкертләр булачак. Әлеге дәресләргә киләчәк Кул Шәриф мәчете каршындагы Исламият музеенда күргәзмә кысаларында әлеге дәресләр узачак. Күргәзмәгә килгәндә ул 2 ай дәвамында эшләячәк, 27 сентябрьгә кадәр һәм музеебыз көнне эшли, иртән кичкә кадәр. Казанлылар һәм кунаклар, башкалабыз кунакларын көтәбез күргәзмә белән һәм Хөснихатның югары үрнәкләре белән танышырга. Һәм музей эшчәнлеге дәвам итеп, без яңа күргәзмәләр әзерлибез. Алар сәнгать белән генә түгел, тарихыбыз, мәдәни мирасыбыз, татар милли мирасы белән бәйле һәм телгә бәйле күргәзмәләр булачак. Һәм күргәзмәләр белән бер рәттән төрле мәдәни һәм белем бирү чараларыбыз уза, очрашулар һәм бу күргәзмә кысаларында да без Татарстан хаттатлары белән очрашулар оештырачакбыз. Аларның эшләре дә күрсәтеләчәк, дәресләр биреләчәк һәм музей хезмәткәрләре без үзебез дә теләүчеләргә, мәктәп укучыларына әлеге дәресләрне бирә алабыз ел дәвамында. Шуңа күрә Ислам мәдәнияте музее әлеге сәнгатькә зур игътибар бирә, чөнки ислам мәдәниятендә Хөснихат ул аерым бер зур урын алып тора. Рәхмәт. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Кунакларыбызга да зур рәхмәт. Килгәнегез өчен. Thank you all.